A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah subhanahu ve teala kılgan günahlarımızı keçirip, kılgan ibadetlerimizni kabullardan kıla ko'rsin. İman baylığı versin har barchabizga, ko'rkam xulq, foydali ilm, baxt, sa'odat, sog'lik, salomatlik. Ham albatta endi Allah subhanahu ve teala mollarimizga xayrli barakat berib, kishi qo'llarini qoldiruvdan saqlasin. Shu umrimizni Allohning dinine bag'ishlab, foydali kishilar bo'larganing dininde hamdaki şuşa mümin Müslüman kardeşlerge mehrban şafqat bilen qararga ham yaşarga şulay uq indi aytgan har bir hamd sanalarimiz Allah subhanahu ve taala erişirge nasiplar bolsun. Hamda indi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti bilen yaşap, anın yolu bilen yaşap, har bir salavat şerifelerimizni de Allah Teala'nın ruhlarına eriştirge nasip etsin. Muhtaram kardeşler, bugün sileşip gidesi sözümüz bolar Allah birsa, kişinin derecege ımtılığı turunda. Derecege ımtılığı. Mana soңгы вакытта шулай бит бар бер теге дөньяга бәйләп карарга кирәк вагазны шулай бит ни өчен дигәндә күктән төшкән вагаз инде ул параллель дөньядагы вагаз ул дөрес булмас иде. Шундый иштергә туры килә шундый сүзләр. Безгә туры әйтеп куйган кешеләрдән, чиновниклардан була инде шулай бит. Әле менә соңгысы бер хатын кыз Кемнең телефоны? Әле күптән түгел генә бер хатын кыз чиновник Иркутскида су баскан кешеләр турында теге Путин янына киенеп киләләр бит инде. Теге аның каршына очрашуга инде. Шуларны быйлы нищеброды дип тагын әлләсе дип шулай бит әйтеп чыкты. Монда зирәк кенә тавыш купты инде шулай бит. Моңа кадәр дә халык турында, кешеләр турында ундай сүзләр ишеткәләде, шушы түрәләрдән дип әйтик инде. Кешеләрнең тормышларын яхшыртырга тиешле кешеләрдән. Менә моның сәбәбе нәрсәдә? Мин бу кешеләрне гаепле димим, гаепсез димим, шулай бит. Буларның сәбәбенә хәзер төшенеп карыйк әле. Яшерен батырны түгел, үзебез дә төрле түрәләрне күрергә туры килә. Шулай бит. Кайберләре инде үзләрен әллә кемгә саныйлар, шулай бермәгән җиргә утыртмыйсың инде аларны. Ул дин әһелләре арасында да шулай ук. Кайберләре бик тә итагатьле, шулай бит, бик тә тыйнак кына, матур гына үзләрен тоталар. Сәбәбе нәрсәдән килә? Менә шуларны ачыклап китик әле, мөхтәрәм кардәшләр. Инде беренчедән без аңларга тиешбез, шулай бит, дәрәҗә һәм түрә булу. Бу җаваплы булу дигән сүз. Бу рәхәт күрүче кеше түгел бу. Бу җаваплы кеше. Бу кеше соңгы булып зарплата алырга тиеш. Бу кеше. Ягъни бөтен кеше алып бетергәннән соң гына, бөтен кешегә хәлләре каралганнан соң гына соңгы булып зарплата ала. Соңгы булып фатир ала. Соңгы пенсионер, соңгы инвалид алганнан соң шулай бит инде. Бу кеше соңгы булып ризык ашый. Бөтен кешенең тамагы туйганнан соң. Әгәр дә җәннәткә керсә, ул соңгы булып керә. Әгәр дә инде тамухка керсә, ул шулай ук соңгы булып керә. Ни өчен? Чөнки ул кайгыртырга тиеш башка кешеләрне, үзен түгел. Ул шуңа куелган да бу эшкә. Башкаларны кайгыртыр өчен. Әгәр дә башкаларны кайгыртмаса, үзен кайгыртса шулай бит инде. Үзе рәхәт яшәп, башкаларның чара яшәсә, димәк ул вазифаларын үтәми. Җиренә җиткизеп үтәми дигән сүз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көнендә китерерләр имамны ди. Һәм имамны бастыралар. Имам ул түрә. Шулай. Элек имам дигән сүз ул священный служитель дигән сүз түгел ул. Ислам динендә священный служитель дигән сүз юк. Имам дигән сүз ул түрә дигән сүз. Башлык дигән сүз. Китереп бастыралар имамны ди. Һәм дә инде шушы кешеләрне хисапка китергәндә һәр бер кешене имамы белән китерәләр. Менә имам басып тора, һәм кемгә ул имам булган, кемгә түрә булган кешеләрне хисапка китерәләр. Кешеләрдән хисап алган вакытта имам янда тора. Кешедән бер нәрсә сорасалар, имам кеше әйтә, миңа имам әйтте ди. Значит, аңа язып куялар гынахын яки савабын. Менә шулай итеп
үзенең карамагындагы, кул астында булган кешеләр җавап биреп бетермичә, ул кешенең имамның үзенә хисап юк. Анда теге имамга юл бирегез әле, җәннәткә кертегез әле дип, андый нәрсә юк. Соңгы булып керсә. Гадел имамга булай дип укыйлар приговорны. Аның саный башлар гынахларын. Гадел имамга. Әйтәләр, син фәлән эшне кылдың, бөтенесе җәннәткә кереп беткәч, яки тамухка инде билгеләп бетергәч, аның карамактагы кешеләрне аңа булай дип укыйлар, син фәлән гынахың булды, фәлән эшне эшләдең, фәлән, инде имам бетте, куркуга төшә хәзер. Имам әйтә, мин тамухлы инде ди. Минем ди өметем юк ди җәннәткә керергә ди. Гадел имам. Һәм ахырдан әйтәләр, менә синең шушы эшләгән бөтен гынахларыңны без гафу итәбез диелә. Начар имамга кешеләрне билгеләп бетергәч, булай дип әйтәләр, начар имамга мактый башлыйлар. Син фәлән эш эшләдең, фәлән эш эшләдең дип. Инде начар имамның күңеле күтәрелә башлый. Кара, мин инде яхшы кеше икән ди. Ахырдан әйтәләр, буларның берсе дә сиңа саналмады ди. Һәм аны тамухка кертәләр. Менә кем ул, мөхтәрәм кардәшләр, түрә һәм имам. Бу бердә атлыгып бара торган урын түгел. Шулай бит. Башың белән чума торган әйбер түгел бу. Рәхәтләнеп кабул итә торган әйбер түгел бу, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шуңа күрә бик гаҗәп шушы эшкә мине алыгыз әле дип килгән кешеләр гаҗәп. Барасы килгән кешеләр гаҗәп. Менә хәзер бит безнең выборлар бара. Шулай бит, сайлаулар бара. Минем буласым килә дип кычкырган кешеләрнең шулай бит ниятләре гаҗәп. Ничек алар үз эшләренә шундый җаваплылыкны аласылары килә? Килә, чөнки аны белмиләр алар, инде җаваплылык икәнен. Әгәр дә кеше үзе теләп менә мине алыгыз әле, минем түрә буласың дип бара икән, аның авызыннан менә шушы без әйткән әле генә сүзләрне ишетергә туры килә халыкка карата. Чөнки аның максаты ул кешегә хезмәт итү түгел, үзенең дәрәҗәсен күтәрү. Аның күңелендә шундый максат. Бу кызганычка каршы мөселманнар арасында да бар. Кайбер мөселманнар да мине фәлән буласым килә, минем анда беренче имам, минем казый, минем мөфти, минем мәләкем буласым килә дип атлыгалар, ашкыналар. Үзләре телиләр. Менә шулар турында, мөхтәрәм кардәшләр, шундый ният булу аркасында килеп чыга проблеманнан соң. Чөнки алар үзләрен үстерәләр, дәрәҗәләрен шулай бит, үзләрен алар башкалардан истинрәк дип уйлыйлар, шуңа күрә алар түрә булалар. Һәм шунлыктан әлбәттә инде халыкны яратмыйлар. Чөнки алар чыннан да алар өчен быйдлы, сарык, аңгыра. Шулай дип әйтергә була. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәни Кәримдә бар аятлар. Шушы халәтне булдырмас өчен үзеңдә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Тилкәд-дарул ахирату наҗ'алуха лиллазина ла юридуна гулуwan фил арди ва ла фасада." Ахиратти шулар өчен кемнәр шушы җир йөзендә күтәрелергә теләмиләр ди. Һәм бузыклык кылырга теләмиләр. Кем күтәрелергә теләми җир йөзендә, ул теләми күтәрелергә. Шул кешегә булыр җәннәт ди. Ахират тормышы ди. Ләкин бит сахабалар бар. Сахабалар алар бөтенесе дәрәҗәле кешеләр. Халифләр шулай бит. Харик Абу Бакрны, Умар радиллаһу анһуларны һәм һәрберсен. Булсын халиф, булсын вали шулай бит инде. Алар бөтенесе бит дәрәҗәле. Алар бу дәрәҗәгә ничек килеп ләккәннәр? Алар бит баш тартырга тиешләр иде. Хикмәт аларның бу дәрәҗәдә утыруында түгел, бу дәрәҗәдә буларга теләмәүләрендә. Әмма халык аларны үзе китереп шунда урнаштырды. Сездән яхшырак кеше юк дип. Алар исә бу эшне кабул итеп алгач, үзләре өстендә бик зур йөк бар икәнен аңладылар. Шуңа күрә Гомар радиллаһу анһу янына килеп әйтәләр, ул вафат булганда, "Синең малаеңа бәйгать китерикме?" диләр. Аның малае Абдулла ибн Гомар, бик дәрәҗәле, бик фақих, бик галим кеше була. Гомар радиллаһу анһу үлгәч әйтәләр, аннан сорыйлар, үләр алдыннан инде ул яраланган хәлдә ята. Сорыйлар, "Синең малаеңны халиф итеп куйыкмы?" диләр. "Аңа бәйгать китерикме?" диләр. Гомар радиллаһу анһу әйтә, "Безнең гаиләдән бер корбан җитәр" ди.
Безнең гаиләдән бер корбан җитәр ди. Кирәкми минем малаема андый җаваплылык ди. Мин үзем моңа җавап биреп бетерәсе бар әле. Шулай бит. Үзем халиф булган өчен ди. Менә ул нәрсә дип әйтә. Ул әйтми минем малаем нәзерәк куйга әле тиртик әле дип, исән чагында ук. Дәвәте минем мулла иде. Үзе исән чагында мине мулла итмәкче булды. Миңа әле 12 яшь, 13 яшь, ул мине имам итеп куя. Әйдә ди, имам итеп басты миңа әйтә. Нәрсәгә? Үзеннән соң мине имам итеп калдырырга. Хәзер мин кул астына кирип калсам, шулай бит инде. Хәзер аның алдында җирсәм, аның эшләрен әзрәк үти башласам, шулай бит инде. Ул вафат булгач, автомат рәвештә мин имам булып калам. Шулай бит, менә безнең халык шулай дип уйлый, безнең кеше шулай дип уйлый. Ул нәрсә ди? Малаемны тиртим әле ди, аныгымны тиртим әле ди, шулай бит. Эшсез каламасыннар ди. Шуңа күрә нәселдән нәселгә шулай торып бездә дәрәҗә күчә. Гомар радиллаһу әйтә, безнең нәселдән бер корбан җитәр ди. Мин дә инде тегез уйламагыз, дәвәти яхшылык белән әйтте инде миңа. Ул барбер мине мулла итеп калдыра алмады. Иртәрәк үлеп китте. Шулай бит, мин әле яшәрәк идем. Ләкин ни булса да, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы җаваплылыкны аңларга кирәк. Кеше үзе дәрәҗәгә омтылырга тиеш түгел. Мин булыйм әле ди. Ләкин инде әгәр дә аның сәләтен күрә икән кешеләр, гаделлеген күрәләр икән, һәм аңа тәкъдим итәләр икән, һәм бу кеше үзе дә караганнан соң күрә икән, чыннан да ул булмаса гаделсезлек киләчәген, ул вакытта ризалашса зыян юк. Ризалашырга була. Кай вакытта кирәк тә әле ризалашырга. Ләкин әгәр дә син үзең дәрәҗәгә омтылмасаң, син үзең теләмәсәң, менә бу дәрәҗәне. Шуңа күрә дә сүз бара синең күңелеңдәге теләк турында. Аллаһ Тәгалә икенче бер Коръәни Кәрим аятларында әйтә: Кемдә кем бу дөньяны теләсә һәм аның бизәкләрен теләсә, нуаффи илейһим аъмалахум фиһа ва һум фиһа ла ябхасун. Без аларга шушы дөньядагы эшләре өчен ди бөтен әйберне бирербез ди. Әгәр бу дөньяны теләсәләр, дөнья бизәген теләсәләр, без аларга бирербез ди. Шуңа күрә әгәр дә кеше тели икән дәрәҗә, тели икән байлык, омтыла икән моңа, Аллаһы Тәгалә бирәм ди. Бу кешегә бирәм ди. Әмма улаика аллазина лайса лахум фил ахирати илля ан-нар. Ләкин кыямәт көнендә аларга тәмухтан башка бер әйбер булмас ди. Шуңа күрә менә тренинг алып баралар бит. Вы звезда, тегесез, тегеләй, сез болай фәлән фәсмәтән. Кеше әгәр дә чыннан да мин дәрәҗәгә лаек дип, кеше башлар өстеннән бер нинди нәрсәгә карамыйча дәрәҗәгә омтыла башласа, ул ирешә дәрәҗәгә. Ул ирешә. Чөнки дөньяга омтыла ул. Аллаһ Тәгалә бирә аңа дөньяны, әмма ахирәттә аңа бер нәрсә булмый. Кайберәүләр сөйлиләр, шуңа күрә я там сам добился всего дип тегеләй булай дип анда була. Минем күп әйткәнем бар, әгәр байысыгыз килсә, дәрәҗә кирәк булса, шулай бит. Бер генә шарт, дөньяга табыныгыз, һәм ул булачак сезгә. Валлаһи булачак. Байысыгыз килсә, дәрәҗәгә ирешәсегез килсә, дөньяга табыныгыз. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне бирәчәк. Беренче булмаячак сезгә. Авырмыйсыз да, шулай бит, бәхетсез дә булмыйсыз. Бөтен әйбер булачак сезгә. Булачак дәрәҗә, булачак акча, хатын кыз. Рәхәтләнеп урлаячаксыз, беркем сезне кулга алмаячак. Валлаһи. Ләкин бер генә шарт белән, ахирәттә бер нәрсә юк. Ахирәттә бер нәрсә юк, уттан башка. Бу дөньядагы дәрәҗәгә ирешергә бик җиңел. Бары тик дөньяга табын, дөньяны максат итеп куй, дәрәҗәне максат итеп куй, акчаны максат итеп куйсаң, ирешәсең. Проблема юк. Бер генә тренингка йөрмәгез, менә мин сезгә үзем әйтәм. Акча төкмәгез, әлем итмәгез. Мин сезгә үзем әйтәм, дәрәҗәгә ирешергә була. Проблема юк. Ләкин сатырга кирәк иманны, намусны, ахирәтне. Саттыгыз икән, сезнеке. Белгәнебезчә, менә бу дөньяда дәрәҗәгә ирешкән күп кеше, шулай бит, алар заманында намусларын саткан кешеләр. Аларга әйтәләр, моны эшләргә кирәк. Әгәр дә син киноактерларны карасаң, актрисаларны карасаң, аларга да шулай дип әйтелгән, менә моны эшләргә кирәк. Менә без яратабыз.
Гайдайның комедияларын, шулай бит. Анда уйнаган кызларны беләбез без, шулай бит. Тик Варлей, анда Селезнёвалар ниләр. Сез белмисез инде аларны, мин беләм. Миңа кызык. Ни өчен кызык? Мин аны дин белән бәйлим. Гайдай янына килгәчтен, Гайдай аларга бер шарт куя. Чишенегез ди. Варлейга әйтә, чишен ди. Чишенеп ата. Все, син принята ди. Селезнёвага әйтә, чишен ди. Чишенеп ата, все, роль синеке ди. Чишенмим дисә, роль юк, дәрәҗә юк. Ягъни сиңа сатырга кирәк. Уятыңны, намусыңны сатырга кирәк. Саталдың икән, дәрәҗә, акча. Саттың икән, дәрәҗә, акча. Шуңа күрә шул юл аркылы үтәргә кирәк. Шул эшне эшләргә кирәк, бу шайтан белән договор төзү. Алар аны эшләделәр, шуңа күрә бүген дәрәҗә, шулай бит инде аларга популярлык, аларны бөтенесе мактый, вот, менә инде популяр актрисалар тегеләй булай фәлән фәсмәтен. Ләкин ни хисабына? Ахиратны сату хисабына. Саттың икән менә шулай. Шуңа күрә әйтәм, дәрәҗә кирәк булса, проблема юк. Мин сезгә өйрәтәм, ничек дәрәҗәгә ирешергә мөхтәрәм кардәшләр. Инде мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда дәрәҗәгә ирешә алмасаң әгәр дә, шулай ук проблема юк. Без бит белмибез Аллаһ Тәгалә каршында кем кадерле икәнен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә каршында бер кеше кадерле ди. Тузанга баткан, аны беркем белми ди. Ишекләргә шакып иреп карый, аңа беркем ишек ачмый ди. Ләкин бу кеше Алла белән ант итсә, аның сүзе үтәләчәк ди. Ягъни бу кеше, аны беркем белми, бу алкаш, әлеге дә баягы, шулай бит инде. Бәлки, без әйткәнчә инде, без уйлаганча. Тузанга батып беткән ул, шулай бит, мискин. Ләкин бу кеше, әгәр дә сүз бирсә, шулай булсын дисә, яки валлаһи менә шулай була дисә, Аллаһ Тәгалә аңа ышанып, аның сүзен кабул итә. Сак булырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр, дәрәҗәле кешеләрдән түгел. Сак булырга кирәк менә шушындый кешеләрдән. Шушындый кешеләрне кире барып чыгарырга сак булырга кирәк. Һәр вакытта мәчеткә керә бер кеше, шулай бит пычранып беткән, куып чыгарасы килә. Һәр вакытта берсе килә дә синнән ашарга сорый. Тибеп җибәрәсе килә, бар эшлә алкаш дип, шулай бит. Без белмибез. Бу кешенең менә шулай итеп кимсенеп килүе, башын иеп синең алдыңа, шулай бит инде. Бәлки аны Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәле итәләр, син аны әйтә алмыйсың. Син аны әйтә алмыйсың. Бәлки менә ул мәчеттә дә утырган бер кеше бардыр, гомердә дә авызыннан бер сүз чыкмый, аның килә дә китә, без аны белмибез дә. Ул бу мәчеткә инде 3 ел йөри икән. Аны беркем белми. Бәлки менә шул кешенең догасы иң кабул була торгандыр. Иң күп сөйләшкәннеке түгел, бөтен җиргә тагылганын кешенеке түгел, шулай бит. Бәлки шушы мәчеткә салган бердән-бер 5000 садаканы да бәлки ул саладыр. Бер көнне 5000 акча чыкты, әйтәм, неужели? Әйтәм, неужели салганнар икән, әйтәм, субханалла, әйтәм. Бәлки шул кеше салгандыр, аны кем белә, шулай бит инде. Беркем әйтә алмый. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу кеше ди Алла белән ант итсә ди, аның сүзе үтәләчәк ди. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, җәннәткә кемнәр эләгә ди? Җәннәткә эләгәләр ди, куллу дагифин мутадагиф. Һәр бер зәгыйф һәм кимсетелгән кеше ди, җәннәткә керәчәк ди. Кем җәннәткә керми ди? Кем тамухка эләгә ди, куллу хаввадин гутулин мустакбир ди. Бу дырфа, шулай бит, кешеләргә каты, тәкәббер кеше ди. Бу кеше тамухка керә ди. Тамухта шундый кешеләр була ди. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә син дәрәҗәгә эләгеп, менә шушындыйга әйләнсәң, бу бик хәтәр нәрсә. Әгәр дә синең кулыңа дәрәҗә бирелеп, менә син шушы дырфага әйләнәсең икән, тәкәббергә әйләнәсең икән, шулай бит. Бу бик хәтәр нәрсә. Дөньяда синең дәрәҗәң булыр. Сине матур итеп мактарлар, шулай бит инде. Матур итеп сиңа чәчәкләр бирәләр, юбилейларыңны үткәрәләр, пенсияга озатырлар сине матур итеп. Әмма ахирәттә сиңа бер нәрсә булмаячак. Ахирәттә сиңа бер нәрсә дә булмаячак. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр син дәрәҗәне күтәрә алсаң гына, анда барырга була.
ләкин күтәрә алмыйсың икән. Әгәр син күрәсең икән үзеңнең бозылганыңны, күрәсең икән шулай бит инде дөньяга авышканыңны, бу вакытта чамаларга кирәк үз хәлеңне. Менә гаип шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Гаип шунда, кешеләрнең дырфалыгының гаибе бу кешеләрнең тәкәбберлеккә омтылулары, башка кеше өстеннән күтәрелергә омтылулары. Мондый ният белән килергә ярамый. Дәрәҗәгә мондый ният белән түрә булырга ярамый. Мондый ният белән үзеңгә сорап йөрергә ярамый, мине түрә итегез әле дип. Инде иншаллах русча сөйләп китәрбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим об одной щепетильной, щекотливой теме. Можно ли стремиться к высокому положению? Сейчас такое время, и по сути оно всегда такое было. Люди стремились к высокому положению, и порой это охватывало их всего. То есть и внутреннее, и его внешнее состояние было стремлено к тому, чтобы он достиг высокого положения. На этом пути иногда он никого не жалел и ничего не жалел. Иногда он предавал друзей, писал кляузы, на кого-то строчил, да? Иногда он ходил по головам, да, чтобы достичь этого высокого положения. И в конце концов он достигал. Но когда такой человек достигает высокого положения, или через блат, там, да, через знакомых, по сути, этот человек хочет возвеличиться над остальными. Это суть шайтана. Ведь грех шайтана в чем был? В том, что он не поклонился Адаму. В Коране там четко говорится: не поклоняйся никому, кроме Аллаха. Если он не поклонился Адаму, шайтан, может быть, он вообще даже хорошо сделал. Может, он хотел поклоняться только Аллаху, да? Внешне мы не понимаем смысла. Если мы думаем, что шайтан, он сделал куфр, да, например. Он говорит, что он создан сам по себе, как многие сейчас атеисты говорят. Ничего подобного. Шайтан говорит: Аллах меня создал. Он даже лучше, чем современные атеисты. Он говорит: Аллах меня создал. Адама кто создал? Аллах создал. Он даже это признает. И когда он клянется, он как клянется? Мамой клянусь. Так говорит. Он говорит: Аллахом клянусь. Он не клянется ни мамой, ни чертовой бабушкой своей. Да? Ведь у него бабушка-то черт. Правильно? Он же может поклясться. Но он клянется с кем? Он Аллахом клянется. Он лучше, чем многие современные атеисты или неверующие, по сути. В чем его ошибка? Его ошибка в том, что он хотел возвыситься над всеми творениями. И вся суть его поклонения заключалась в этом, чтобы Аллах возвысил его над остальными творениями. И когда только что созданный новый человек, который еще ни разу садждя не сделал, был достоин садждя, чтобы ему поклонились, он сказал: а какого? Извините меня, да? Я тут 1000 лет поклоняюсь. Я тут уже стал лучше всех. И теперь я должен этому, что ли, поклониться? Вот в чем была его ошибка, что он хотел возвыситься над остальными творениями. И мусульманин даже, который читает намаз, но думает, что он лучше, чем остальные творения Аллаха, чем его брат мусульманин, он ничем не лучше шайтана. И человек, который хочет достичь высокого положения, чтобы править людьми, командовать их и унижать этих людей, он не лучше шайтана. Если он хочет положение, чтобы поправить дела людей, если он хочет положение, чтобы им помочь, потому что, к сожалению, никто этого не делает, это дело одно. Поэтому Юсуф алейхиссалям и сказал, да, он сказал правителю: «Иджгальни аля хазаинил арды инни хафизун галим». Сделай меня хранителем богатства. Хранителем там складов, бюджета, казны там, да. Не знаем, что это тогда было в то время. Потому что я, говорит, хафиз, я хранитель, и галим, знающий. Потому что люди, говорит, распоряжаются неправильно. Сплошь и рядом казнокрады, воры, неправильно распределяют. Ты, говорит, меня назначь, и все будет хорошо.
Поэтому, когда его назначили хранителем, вокруг, когда была, там 7 лет, да, была засуха, когда была засуха везде, все голодали, а у них было хорошо. И все шли к ним, чтобы попросить помощи. И он распределял по мудрости. И он давал. Потому что он знал свое дело. Потому что сколько? Еврей. Да? Потому что еврей, вы скажете, да, Юсуф, алейхиссалям, но никуда от этого, ну, по национальности я имею в виду. Конечно же, он мусульманин. То есть не думайте, что все евреи плохие, да, там скажут, о, вот так, такой-сякой, да. Может быть, поэтому все евреи сейчас либо банки охраняют, либо казну охраняют, да, либо склады охраняют. Анекдот же по этому поводу. Еврею там сказали быть завскладом, да? Ему показали, вот, говорит, тут столько добра, туда-сюда, говорит, и так далее, и так далее. Он сказал, и, говорит, у вас вот зарплата будет столько же. А что, говорит, еще и зарплата есть? То есть, к сожалению, это современные уже. А по тем временам это были сыновья пророков. То есть, они хорошими были распределителями. Они не себе, не в свою сторону гребли, чтобы стать олигархами. Или чтобы возвыситься над другими. Они сказали, я умею это делать. Назначь меня, и все будет хорошо. И все хорошо. И все действительно было хорошо, понимаете? Это пророк Аллаха. Поэтому, дорогие друзья, если ты на это способен, тогда да. Тогда да. Однажды один из сподвижников, к сожалению, сейчас не помню, не Абу Хурайра или сейчас не помню, пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказал, назначь меня, говорит, правителем какого-нибудь региона. Он сказал, не надо. Лучше не надо, ты не справишься с этим. Он видел его слабость, видел, что это не его должность. Абу Хурайра все-таки стал правителем потом, в конце, поэтому я могу ошибаться. То есть. Но во время пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, один из подвижников обратился, и ему было отказано. Ему было отказано. А кто был достоин, ему самому предлагали. Достоин не имеется в виду там по каким-то качествам, а достоин по многим качествам. То есть, действительно, он способен руководить. У нас же тоже бывает так. У нас хорошие руководители, у нас вообще-то все считают себя хорошими руководителями, да? Особенно охранники, всякие, да, дворники, всякие там пенсионеры, да, они все считают себя хорошими руководителями. Им бы дать, да? Они бы все там правильно, там все руководили бы. Вот недавно мне говорят, вот там, если бы я стал правителем, я говорю, вот ты кем работал? Ну, он в деревне, в колхозе работал, как говорится. Сено, говорю, воровал? Ну, вот так, ну, как все уж, говорят. Я говорю, вот когда ты станешь президентом, что ты будешь воровать? Там же сена нету. Ты будешь нефть, газ воровать, правильно? Что у тебя под рукой? Если тебя назначить там главой Центробанка, что будешь воровать? Что лежит, то и будешь воровать, правильно? Деньги будешь воровать, если ты здесь сено воруешь. Поэтому какой ты правитель? Какой ты правитель? Вот так они думают. Тракторист запчасть воровал, да? Значит, он там тоже будет воровать. Какая разница? Если солярку сливал, да, шофер, значит, ты там тоже будешь сливать нефть. Просто трубу сюда еще одну, да, приклеишь и все. Поэтому, видя вот это вот состояние человека, что действительно человек справедливый, человек харизматичный, может подчинить людей, может управлять людей, ответственный. Вот тогда видят этого человека и говорят, давай ты будешь правителем. Вот так сахабы становились правителями. То есть они не говорили «я хочу». Они не выходили, когда есть, как, извините за сравнение, как черт из сундука, да, «я хочу, давайте меня». Такого не было. То есть люди предлагали им, они всячески еще пытались отказаться, но так как не видели других кандидатур хороших, они соглашались. И поэтому 4 халифа, они безупречно работали, потому что они сами к этому не стремились. Так получилось, люди их назначили. Они работали, поэтому золотой век. Они работали безупречно. Все, кого не бери там. И они такими и были. Какими же они были? Умар ибн Хаттаб, радийаллаху анху, когда взяли Шам, Палестину, он поехал туда на своем муле со своим слугой. Вы не думаете, что тогда богатые люди могли позволить себе слугу? Тогда слуга был даже у бедных людей. У них дома еды нет, но слуга есть. Это, конечно, сейчас нам непонятно, да? Это сейчас такое... Ну, тогда было так. Он со своим слугой поехал в Шам. У них на двоих один мул.
И они ехали верхом по очереди. Сначала идет пешком Умар, рады Аллаху анху. Слуга сидит, потом слуга идет, он сидит. Когда они входили в Шам, в город, в Палестину, была очередь слуги сидеть на муле. Так совпало. Он не сказал «слезай». Сказал «сиди, твоя очередь». И когда они зашли, думали, что это халиф, который сидит на муле, а не этот запыленный какой-то, да, человек, который идет рядом с мулом. Это был настоящий правитель. Справедливый правитель. Когда приходили делегации к нему из Персии, да, пришли и сказали: где тут у вас правитель? Говорит, вон, говорит, сидит там, спит, под деревом. Под деревом на улице спит, под голову поставил свои сандалии. Эти правители пришли и говорят: мы думали, говорит, что он сидит на троне, рядом женщины, золото, все кожа, меха, и его обдувают опахалом. А он лежит и спит под деревом. И знаете, что сказали эти посланцы? Они сказали: он, говорит, настолько, значит, справедлив, что может позволить себе без охраны вот так спать под деревом, потому что никто ему зла не желает. Никто ему зла не желает, он ни у кого ничто не отобрал. Он, наоборот, давал. Одну известную историю, которую я рассказывал, еще раз расскажу, потому что она очень сентиментальна. Когда он ходил по вечерам, он встретил одну бабушку. Он ходил по вечерам и смотрел, кто в чем нуждается. Много таких историй с ним. Одна бабушка сидела, и Умар, рады Аллаху анху, пришел, смотрит, у нее там ничего нет, он дал ей какой-то садака. И бабушка говорит: о, говорит, ты лучше, чем Умар, говорит. Ты, говорит, мне столько помог, говорит. Она говорит: а почему, говорит, бабушка? Со дня, говорит, когда он стал халифом, ни разу я, говорит, от него помощи не получала. А ты, говорит, мне помог. Он очень удивился, Умар, рады Аллаху анху. Побежал домой, взял еще запасов, припасов, пришел к этой бабушке и говорит: бабушка, говорит, продай мне обиду на Умара, а я тебе вот там вот это все припасы. Свою обиду, говорит, на Умара продай, говорит, мне. Она говорит: это что за такое это? Да? Предложение еще. Как можно продать обиду? Ну что, тут обида, да? Тут еда идет. Ну давай, говорит, продам. Но я, говорит, хочу расписку. Пиши, говорит, расписку. Она говорит: хорошо, давай напишу, нет проблем, нет. Такая-то бабушка продает свою обиду на Умара. Тебя, говорит, как зовут? Умар, говорит. Бабушка: извини, говорит, я не знал, прости ради Аллаха, нет никаких проблем, обид нет, все там хорошо, да, и там все нормально. Пиши, говорит, до конца. Заставил написать эту расписку, и когда он умер, он сказал, эту расписку положите мне в руки. Чтоб, когда я отвечал перед Аллахом, эта бабушка придет и скажет: я была обижена на Умара, а я скажу: я выкупил эту обиду. Понимаете? Я выкупил эту обиду. Это человек, который вот хотел достичь довольства какой-то бабушки. Какой-то пенсионерки по современным меркам, так скажем, да? Умар ибн Абдель-Газис, когда к нему пришел гость один, он сидел и писал что-то на свете лампы. Лампа, масляная лампа, и она еле-еле горела, надо было подлить немножко масла. Гость говорит: халиф, говорит, ты сидишь, говорит, в темноте, давай я, говорит, немножко масла тебя подолью туда. Нет, не надо, говорит. Я не хочу, чтобы мой гость работал. Ничего себе, говорит, давай, говорит, тогда я твоему слуге скажу. Он, говорит, уже заснул, не буди, говорит, его. Не понял, говорит, опять. Потом Умар ибн Абдель-Газис сам встал, подошел, подлил туда масло и сел. Он говорит: о, халиф, тебе, говорит, не подобает такими вещами заниматься. Должны рядом с тобой там танцевать, плясать, слуги. Он говорит: когда я, говорит, подошел к этой лампе, я был Умаром, говорит. Когда я от него ушел, тоже был Умаром, говорит, что во мне изменилось? Ничего страшного, говорит, нет, я такой же человек. Вот так вели себя тогдашние правители. Также, дорогие друзья, однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, у них был хороший пример для этого. Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вел себя таким образом. Однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сидел на полу
На земле, тогда пола не было, на земле сидел, все дома и кушал мясо. Пришла одна женщина, бесстыдная. Бесстыдная женщина – это которая никого не стесняется. В глаза смотрит мужчинам, грубо отвечает мужчинам в лицо. Я такая, я сякая там и так далее. Такую называли бесстыдной по тогдашним временам. Пришла такая женщина к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и говорит: ты кто такой, говорит, сидишь на полу? Ты, говорит, раб, а не пророк, говорит. Пророк, саллаллаху алейхи, я, говорит, раб Аллаха. Вы, говорит, правы. Дай, говорит, мне еду. Ты должен мне дать еду. Пророк, саллаллаху алейхи, взял еду и дал. Корми, говорит, меня своей рукой. Зачем, говорит, ты меня тут бросаешь? Ладно, говорит. Начал кормить рукой. Эта женщина, говорит, это мясо, говорит, жесткое. Прожуй, говорит, мне мясо. Ну, раньше такое было. Это считалось знаком уважения, когда один проживал и давал другому. Сейчас это... Да, сейчас даже детям так не жуют уже. Сейчас пюре придумали, чтобы детям не жевать. А возможно, в этом был баракат, когда мы жевали своим детям, да? Изо рта в рот мы передавали какой-то там... Да, баракат передавали. Потому что мы же до конца не знаем, мы сейчас думаем, все это микробы, грязь и так далее. А возможно, в этом было исцеление какое-то. Почему нам из пола можно есть? Почему мы должны пальцы облизывать, да? Почему мы должны руками кушать? Возможно, в этом есть какой-то баракат, который еще врачи не знают об этом. И пророк, саллаллаху алейхи, взял, прожевал и положил ей в рот. Это мясо еще не достигло и желудка этой женщине. Она сразу же стала стыдливой и очень воспитанной. Она приняла ислам. Она раскаялась, говорит: о, Расуль Аллах, я приношу извинения за свое такое поведение грубое. Я, говорит, женщина, я не должна вести себя так с мужчинами. До конца жизни никто за ней не замечал, чтобы она была такой плохой. Понимаете? Почему? Поведение пророка, саллаллаху алейхи. Он не сказал: уберите, отрежьте ей голову, как она общается с пророком там и так далее, да? Такого не было. Вот это, дорогие друзья, был хорошим примером. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: мне дали ключи от земли. Сказали: все твое богатство, вот все это богатство твое. Мне, говорит, дали выбор. Пророк, саллаллаху алейхи, мог стать правителем всего мира, властелином планеты мог стать. Но он, и мне сказали, говорит: выбирай, говорит, будешь ли ты пророком-рабом или пророком-царем, как Сулейман, например. Он мог стать выше, чем Сулейман, алейхиссалям. И Джабраил, алейхиссалям, говорит, мне подсказал: стань, говорит, пророком-рабом. Это лучше. И я, говорит, сказал, что хочу быть пророком-рабом. Жить бедно. Поэтому мы говорим: ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху. Раб Аллаха. Сначала идет раб Аллаха, потом его посланник. Но я, говорит, стал пророком-рабом. И что ему было дано? И поэтому, говорит, когда я воскресну первым. И я буду шафир, заступаться за всех людей. А Сулейман, алейхиссалям, последним войдет в рай из пророков. Он был царем, но он пойдет последним из пророков в рай. Не из людей обычных, а из пророков. За то, что в этом мире был царем и жил хорошо. Поэтому, дорогие друзья, никогда не надо стремиться к возвеличиванию самого себя. Аллах тебя возвеличит по твоим поступкам. Люди тебя возвеличат по твоим поступкам. Не надо самому себе ставить памятник. Пусть люди поставят. Если ты достоин. Имейте, я образно уж имею в виду, да? Пусть люди тебя восхваляют, если ты достоин. А не ты сам себя восхваляй и не заказывай себе хвалу, и не стремись быть выше, чем люди. Вот к чему нам говорит ислам. Вот какими мы должны быть. Иншаллах, если будут такие люди, достойные, правители, так скажем, да, и заботящиеся о людях, то тогда все будет по-другому. И у нас, у мусульман, и в государстве, и в экономике, и в семье, в том числе, дорогие друзья. И в семье в том числе. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.